күп еллар буе Конгресстин татар оешмасы, Казан оешмасы дип тырышып йөри. Ул химаячы бик яхшы, ләкин мин уйлыйм, Казанда милли оешмалар юк дәрәҗәсендә. Татар милләтенең әҗәле Казаннан башлана. Чөнки татарның Казанда гына мин, я не знаю по-татарски, потому что я в Казани дип әйтү бар. Башка шәһәрләрдә, татар яшәгән төбәкләрдә алай түгел ул. Чөнки анда гаиләсе nie бар. Ягъни моның сәбәбе булай. Казанда бик күп татар оешмалары бар, учреждениялары, мәдәни, мәгърифәт оешмалары. Җитәкчелектә татарлар күп. Һәм татар милләте өчен безнең президенттан башлап дәүләт идарә, мәгариф, матбугат, мәдәният оешмалары эшли. Шуңа күрә милли оешмаларга эш калмыймы, яки аларга ышаныч юкмы? Шуңа күрә бу бездә Казанда иждивенчество һәм аннан соң Казанга игътибар күп татарларның теге оясы булгач, Казандагы татарлыкны бетерү максаты. Иң беренче чиратта Казанга юнәлтелгән. Шуңа күрә мин Уфа өчен, Башкортстан өчен борчылмыйм. Мин уйлыйм, татарның җаны югалу яки теге үз теләге белән ваз кичүе, татар кешеләренең мәктәпкә балаларын йөртмәве күпчелегенең нәкъ Казанда. Мин уйлыйм, безгә президентка Казан шәһәре администрациясе башлыклары һәм район башкортлары белән утырышып, кайчан без Казанда татар тормышын, татарча яшәүне оештыра башлыйбыз дигән мәсьәлә куяр идем. Һәм татар конгрессына да шушы мәсьәләне беренче урынга куяр идем. Ягъни башка төбәкләрдәге татарлар, алар мөмкин булган кадәре булачак, мөмкин булмаганы булмаячак. Алар я кайтып китәчәк, я анда аерым утыраулар. Алар утыраулар. Башкортстаннан һәм күршедәге берничә төбәктән башлаганы. Ә менә милләтнең инқиразы башкаладан һәм иң көчле, иң гүзәл, иң куәтле, иң мәдәниятле, иң мәгърифәтле урыннан булу һәм ил агалары монда булганнары, галимнәр булганы, ул аяныч, чөнки бу инқираз башлана бер гаилә эчендә. Шул ук татар профессорының, татар шагыйренең, татар милли хәрәкәт әгъзасының Казан шәһәрендә урамга чыга да, чөнки балаларыбыз нинди телдә сөйләшә, нинди гамәлләр кыла, иптәшләре нинди телдә сөйләшә, нинди кылана, нинди киенә, ничек уйный, алар шулай уйный. Димәк, безгә үзебезнең йортларыбызда, мәхәлләләребездә, микрорайоннарыбызда безгә үзебезнең милли тормышыбызны үзебез оештырырга кирәк. Тиешбез. Һәм моны беркем дә безгә мәскәүдән китереп оештырмас. Әгәр дә безнең үзәктә үпкәләп безне бетерәләр дип аларга рәнҗү, моны телебезне бетергәч милләтебез безгә дисә, белегез. Аллага шөкер, бетәсез икән телегез. Үзегездә бетегез дип теләүчеләр баралар. Шуны көтеп торалар. Шуңа күрә сез кемгә үпкәләргә ярамый. Ул аларның мәнфәгате яки Аллага шөкер, яшибез бит, эшлибез бит, аралашабыз бит, барабыз бит. Менә шулай барга кирәк, ләкин бер гаилә, бер уку йорты, бер йорт ихат арасында милләт ягыннан бүленергә, аерылырга кирәкми. Хәзер яңадан, нольдан башларга кирәк киң масса җәмәгатьчелекне. Ничегенсен бер җәмәгать эшлеклесе Фәрит Мифтахов эшләр дип көтеп утырасың. Анда мәчетләр, ниләр бар. Безнең президент бар, район башлыклары, администрацияләре, мәктәпләр, мәдәният учаклары. Әзрәк андый селкенү сизелә башлады соңгы вакытта. Әз генә селкенә башлады. Ягъни Казанда 500 мең татар булып, ярты миллион татар, ул дәүләт. Казан шәһәрендә яртысы татар. Татарстанда 53 дип әйтәбез, 55, 60-ка якын. Татарстанда 2 миллион татар бар. Ярты миллион татарлы шәһәрдә татар бетәмени? Бетәргә тиешмени? Ничек инде аңлатасың? Ләкин барыбер хәзергә Казандагы татар кешеләре, Камария ханым бар. Берничә тагы гимназия бар, мәктәп бар. Андый кешеләр бар, әлбәттә, алар рәнҗемәсен. Алар бар, ләкин алар шундый азчылык һәм аларның үрнәкләре шулкадәр үрнәк. Менә без бит дәлилләдек. Ул Рамил Баһабиев һәм башкалар татар телендә башка предметларны өйрәнеп, теге 100 баллы бердәм имтиханнар биреп дәлилләдек. Үз телендә белгән, берничә тел белгән кеше белә ул. Ягъни мин һәр вакыт әйтәм инде соңгы вакытта, если человек ленив и тупой, он на любом языке тупой. Бер телдә син
Bilмисең икән инде ул, шуңа күрә без күрәбез. Үзе урыс милләтеннән булса да белмәгән кеше ул 9 класстан башка китми. Ни өчен ул 1 класста ул бала татар телен туган ваз кичәргә тиеш, ул татар баласы. Ул барыбер 8 класстан соң, 9 класстан соң төшеп кала, аның рәте юк. Ичмасам татарча сүз әйтергә өйрәнер иде. Ялгы бу ялгыш идеология яши безнең ата-аналар җәмгыяте арасында. Ата-аналар җәмгыятенең татар җанлыларын күпме тарттык, күпме ярдәм иттек. Күпме аларга шартлар тудырдык. Ничә кеше бар, без беләбез, алар берничә дистә, берничә йөз генә кеше, калганнары бит уйлый үзенең баласының наданлыгын, мукытлыгын татар булуыннан булырга дип куркып яши бит ул шунда. Ул бик зур ялгыш. Менә шу элементар әйберләрне үтәмәгән килеш һәм элементар шартларын тудырмаган ничегендә без зур сәясәткә, зур түрәләргә дәгъва белдергә тиеш. Әле безнең үзебезнең кулыбызга авызга салганны йотып җибәрмәгән килеш. Һәм әлбәттә хурлык ата-аналар гырыфын бетермәгән, бирмәгән килеш без рәнҗибез, чөнки туган телне белгән, туган милләтебезнең әхлагын белгән кеше балаларыбыз мәрхәмәтлерәк була. Күпләр безгә әйтер идем, рәнҗемәгез, мәрхәмәтлерәк булыр иде. Бәлки хәзер сезгә соңдыр. Ләкин башкалар ул юлдан китмәсен. Мин күрәм оста кешеләр романнар яза, мин үзем документаль әсәрләргә генә урынлык бирер идем. Бер хыялым бар. Мин сценарий уйлап чыгардым. Татар космонавты космоста күрә, исенә төшә, туган ягын сагынып карый да, нәрсә булганнарын белгәч, аның яшисе килми. Һәм космоста үләсе килә, һәм космоста үзенә җеназа каберлек эшләргә тырышып, махсус менә дигән сюжет. Ничек язарга шушында сценариймы, фильм эшләргә шушында ягыны язасы килә ул, ләкин мин барбыр документаль жар ягында һәм безнең әлеге яхшы милли рухлы язучыларыбыз күп, ләкин алар билетристика, узган гасыр уртасындагы стиль белән, узган гасыр уртасындагы тормыш турында күбрәк язалар, бик аз хәзерге заман стандартларына туры килгән татарча әсәр язучыларыбыз бик аз һәм бик аяныч, чөнки язучылар алар беләләр бит, алар бит милли рухлы, алар милләтче чыннан да. Ләкин утырып кына укырлык әйберләр яки югары сәнгатьле һәм актуальлыгы буенча хәзерге заманны чагылдырган мин күрмим. Менә 17 елдан соң, 20 елдан соң нинди әсәрләр чыккан. Хәзер инде бу безнең система үзгәргәнгә дә 30 ел. Biz һаман язабыз һәм укыйбыз, һәм стиль буенча да шул 50 еллык булган тормышны язабыз. Вакыт инде хәзерге тормышны, хәзерге яшьләр укырлык итеп журналлар чыгарырга, мәкаләләр язарга һәм хәзерге информация кабул итүченең зәвыгына тәңгәл әсәрләр тудырырга. Ләкин барыбер, менә мин беләм, Роберт Миннуллинның менә бу Разин турында шигыре булды, татарлар турында шигырь булды. Шуны минем дусларым дигәннән барса дуслар инде алар Рауль Файзуллин. Аерым шигырьләр менә мине канәгатьләндерерлек һәм быел бүген барып җитә торган шигырьләр бар. Проза әсәрләре кимрәк һәм мохмасыннар иде билетристика белән. Оят бит, хәзер менә безнең театрларыбыз һәм әдәбиятыбыз оят. Безнең әле моңа кадәр тарихи шәхесләребез һәм зур тарихи вакыйгалар турында әсәрләр юк дәрәҗәсендә. Инде 30 ел дәвамында һич югы тарих турында яшьләргә белем бирерлек һәм әхлак бирерлек әсәрләр бар. Филис Латифи белән без бергә эшләдек, хыянат романын шул вакытта язды. Хәзер дә бер-ике кешенең күреп калам, ләкин мин канәгать түгел әлбәттә. Чөнки милли үзән формалаштыру ул тел генә түгел. Иң беренче шәрәфтә ул тарих. Хәтта ул башка телдә язылса да. Рашид Әхмәтов Звезда Поволжья газетында 3-4 мәкалә баса. Аларның шушы урысча чыккан һәр мәкаләсе татар милләтен коткару юллары турында. Шуңа күрә кай вакытта әгәр дә адашып буталып йөрисез икән, кыйбла таба алмыйсыз, ачыгыз да укыгыз шуны.
Татар журналистикасына актуаль теманы жеңіл етіп, һәм түгел етіп, оператив рәвештә яктырту җитми. Темалар ни өчендер хакимият әлбәттә шулай булыр да инде ул татулык, дуслык, милләтара туганлык турында язарга тиеш тә инде ул, ләкин милләт кырылыш, милләт яшәеше һәм милләт таркалуының инқиразының сәбәбе турында язылмый, ул андый проектларда барга тиеш минемчә. Бүгенге укучы аңласын дип көнкүреш турында язалар инде. Тетрәндергеч факт бар. Удмурт галиме яндырды һәм аның турында Индус Ризакович бизнес онлайнда мақала чыгарды. Мин аңа ярдәм иттем, аны мақаласын алып шунда әйтеп бирдем, сөйләштем. Укып карагыз әле, кешеләр хәзер үзләренең милләте, туган теле өчен җаннарын фида кыла башлады. Без бит мондый эшне тыныч юл белән, шушы хакимият белән сөйләшеп хәл итәргә тиеш, чөнки бу юлдан китсәк, без үзебез генә түгел, бөтен башка милләтләрдә күтәрелеп, безгә бит инкыйлаб кирәкми инде. Минемчә, хәзерге хакимият белән дә, хәзерге кануннар нигезендә дә, тыныч юл белән дә милләтне һәм телләрне саклап була. Ләкин без карап тормашка тиеш, күрәләтә конституцияны бозып, монархия төзүчеләргә без әйтергә тиеш. Агайны, олай бармый. Моны безнең конституциябызда олай язылмаган һәм чын тарихны гыйлемле булырга кирәк гомумән. Беләсезме, әгәр дә контент, фикер булса, ул теләсә нинди носителдә чыга. Ул кагазга да чыга, видеога да чыга, эфирга да чыга, интернетка да чыга, өчесе бер юлга да чыга. Кешесе. Һәм ул татарчага да чыга, урысчада да чыга, инглизчә да чыга. Карагыз. Кешенең башында мәгънә, фикер, факт юк икән, ул бер телдә дә чыкмый. Һәм бер мәгълүмат каналы формасында да чыкмый, һәм сәнгатьтә дә чыкмый. Һәм без моны көндәлек тормышта менә шушы хәлне ешрак очратабыз. Безгә яшәргә кирәк һәм без яши алабыз. Ничек инде ул, карагыз. 10 меңлек милләтләр бар. Кавказ ягында 200 меңлек милләтләр бар, 5 меңлек милләтләр бар. Балтык буенда анда 1 миллионлык милләтләр БМОга кергәннәр инде. Оят түгел микән? 5-6-7 инкимендә миллион халкың булып, тарихың булып, милли дәүләтчелек традицияң булып, ярчында телевидение, интернетың, басмаларың булып, хәзер инде безне кыерсыттылар, фәлән закон кабул иттеләр да, мәктәпләрне ябалар дип елап, инде безгә инкыйраз килде, бетәбез дип утыру. Уят түгел, бу көлке безгә карап, аны ышанмыйлар хәзер. Бөтен Россия халкы кемгә карый? Безгә генә карый. Әлбәттә, безгә каныгу шуңа күбрәк тә булыр, шуңа күрә минемчә безгә ешрак онытмаска кирәк, безнең милли көзгө булырга тиеш. Безнең газета, журналлар чыга. Мин Мәскәүдән Мәскәү басмаларының бүген нәрсә язганын тыңлыйм, безнең газеталарга күзәтү юк. Мин аны ничек күзәтеп бетим? Шуңа күрә мин атнага бер чыга торган калын газеталарга күзәтеп эшлим һәм журналларга эшлим. Ягъни матбугат, кагаз матбугат, телевидениедә һәм радиода. Радио, телевидение, кагаз матбугатта радио, телевидениенең программалары бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсен чагылдырып барырга тиеш һәм оператив чыккан мәгълүматны ул кайчан барып җитә ул халыкка. Иренмичә, минемчә безнең Татмедианың беренче бурышы хәр, иренмичә иртән мин телим радионы, телевидение кагылдырга һәм бүген татар дөньясына нинди мәгълүмат бар, шуны ишетергә бүген һәм бүгенге мәгълүматны. Юаннар көзгесе карага юк. Менә бу матбугат күзәтү юаннар көзгесе максатына ирешмәде, чөнки безнең халык шулкадәр аңгыраланган һәм бигрәк тә аның идарәчеләре дә һәм шушы медианы җитәкчеләүчеләр дә игътибар итмиләр. Ул газетен, журналын укымый һәм ул газета, журналы турында әйтелгән нәрсәне дә укырга, тыңларга теләми. Ул тыңларга тели артистларның шәхси интим тормышын һәм карарга һәм атып үтерүчеләр һәм бу суючыларның тамашасын карарга. Ягъни сары мәгълүматка ихтияҗ беренче урында һәм бу аңгырагану хәзер инде мәгариф системасына керде. Сез карагыз, мәктәптә укып бетергән балаларны укырга кергәч яки сөйләшеп карагыз, алар нәрсә белә?
Огайны хәзер алар дәреслекне дә укымаганнар бит. Әле безнең китапларыбызны, журналларыбызны кая барабыз? Шуңа күрә бу кемгәдер башка дәүләтләрдәме, башка җирләрдә бу кирәк, ләкин бу безгә кирәкме? Без һәр вакытта без бу эшләрне без үзебез теләгебез белән эшлибез. Аннан әйтәләр, Ремзил абый, без бит инде һәр клиповое мышление диләр. Укып күз арый, сканирование диләр. Әйе, сканирование. Ләкин китап укымаган вакытта һәр кеше газет, журнал текстны укыганда үзе яңадан тудыра фильм итеп карый, монда яктырта ул. Ягъни клиповое мышление ул тамаша карау, сугышканны карау, интим карау, кемнәрнеңдер кочаклашкан, үбешкәнен карау, талашканны карау ул җиңел телевизордан. Һәм мондый ул первый сигнальный система, ә икенче сигнал системасы ул лингвистика, ул язу, карау, сөйләү. Шуны әйтәм. Этләрдә дә, маймылларда да, казларда да, бөтен кошларда да ул беренче сигнал системасы бар. Ул тамашаны карый, куганда кача, биргәнне ашый. Һәм без дә нәкъ шушы юлдан барып, хәзер икенче сигнал системасыннан, укудан, фантазиядан, сканированиядан ваз кичеп маташабыз. Бу татарга гына түгел, бөтен безгә дә карый. Һәм без әкрен генә маймылга тәгәрибез. Шуңа күрә мин бик телим, безнең күпләребез әгәр дә укый икән, шигырьне укый икән, романны укый икән, һәм гәзитне укый, һәм интернетта да хәрефне дә сканировать итә икән, бу өмет бар. Огайны бик азчылык булырбыз. Бәлки без калырбыз 20%, 30% татарлар, һәм укучылар, һәм мәдәниятне, мәгърифне клиповое мышление генә түгел, шушы расшифровка белән укучылар. Моны без калабыз. Без саклыйбыз бу милләтне һәм бу мәдәниятләрне. Һәм без кешелекне дә без генә сакларбыз. Башкага өметләнмәгез. Бөтен дөнья татар конгрессының мин оешкан елында урынбасар булып сайланып, аның устав программаларын төзедем һәм 2005 елда чыккан китапта шушы ике оешманың хезмәттәшлеге турында положение яздым. Бу положениене беренче тапкыр конференцияларда раслаттым. Һәм күптән түгел чыккан автономный плавание дигән китапта да ул положениене куйдым хезмәттәшлек итәргә. Анда асылы булай. Һәркем үзенең уставында һәм федераль һәм Татарстан законда нәрсә кушылган, шуны үтәргә тиеш. Анда мин ул положениегә үзем уйлап чыгармадым. Уставтан шушы таләпләрне алдым һәм законнардан кем нәрсә эшли дигән. Җәмәгать истимагый оешмалар нәрсә эшли, конгресс нәрсә эшли, федераль автономия нәрсә эшли һәм җирле автономия нәрсә эшли. Һәм татар яшәгән төбәкләрнең администрациялары нәрсә эшли, андагы милли оешмалар нәрсә эшли һәм Татарстан нәрсә эшли. Менә шушы 4 биткә язылган. Рәхим итеп табып укыгыз. Ни өчен гамәлгә куймабыз менә шушы положениене? Беркем дә каршы булмады. Бу минем өчен сер булып саклана һәм бу мәсьәлә әле хәл ителмәгән. Бүгенгә кадәр, ягъни татар федераль автономиясе һәм татар конгрессының җитәкчелегенең уртак бу турыда утырышып, уртак утырыш үткәргәне юк. Без 2003 елда Ринат Закиров белән мин утырып берничә уртак утырыш үткәргән идек. Ягъни монда әлбәттә агымдагы аралашулар кая вакытта бар, ягъни бу зур проблема түгел. Моны бик тиз хәл итеп була. Һәр ике якның теләге булганда һәм күзгә карап дөреслекне әйткәндә. Аннан соң татар конгрессында соңгы елларда күбрәк эшләгәч, мин беләм, анда зур эшләр, зур программалар һәм 200 битлек планнар төзелә. Федераль автономиянең үзенең тагы аның кайбер булдырган эшләре бар, ләкин федераль автономиянең эш планы һәм эшләү турында хисап докладын күргәнем юк. Күптән күрәсе килә. Аны бәлки бергәләп утырып төзерик. Минем хыялланым, уртак утырышта уртак план корып булмас микән. Ул нигә кирәк? Ул федераль автономия һәм аның җитәкчеләре әгәр дә ул Дума белән һәм Мәгариф министрлыгы белән, Мәдәният министрлыгы белән, Милләтләр министрлыгы белән безгә кирәк әйберне әйтеп һәм аны үтәтмәсә. Татар штабы минемчә бик кызык формат бу, чөнки аралашу, гайре рәсми рәвештә аралашу һәм анда җыелган мин менә шундый штаблар теләр идем. Һәр төбәктә, һәр мәхәлләдә булсын иде. Әлбәттә, кемнеңдер бинасы һәм матди хәле кирәк. Шуңа күрә мин уңышлар телим. Һәм уйламасыннар, бу татар штабы башка
Мәсәлән, милли оешмаларга, бәки рәсми дәүләт учреждениеләренә ул конкурент булмый, булырга да тиеш түгел һәм берсе дә, минемчә, бөтенебезгә дә без глобальный, уртак шундый солох төзергә кирәк. Беркем дә көндәш түгел, беркем дә каршы түгел. Аерым шәхесләрнең амбицияләре безне таркатмаска һәм милләтебезне бетермәскә тиеш. Мәскәү татарлары 1 миллион дип ышанып, үзебез кенә үзенә-үзе котылырбыз дип уйламагыз. Сез анда булган кадәр берничә мең, концертка килә торган берничә 100, актив булган берничә дистә булса да, аның бара, чөнки мин гел генә ишетәм, без миллион күрмибез. Biz күрәбез берничә 100 кешене, берничә 1000 кешене концертта күрәбез. Һәр төбәктә, һәр мәхәлләдә, һәр микрорайонда, һәр префектурада татарлар үзләренчә яшәсен иде һәм дошманлашырга мөмкинлек булган җирдә эндәшмичә читкә китәргә дә безгә каршыларга сәлам бирмәскә үз юлыбыздан барырга.